Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба койбер темалар турында. Яңадан кызыл зонага 5-нче шәһәр хастаханәсендә яңа коронавирус инфекциясе билгеләре булган пациентларны кабул итү өчен өстәмә койка җәелдерелде. Роспотребнадзор хезмәткәрләре ковидка каршы чаралар үтәлешен тикшерүне дәвам итә. Узган атнада ничә хукук бузулары ачыкланган. Шолда урамнарны кардан чистарту дәвам итә, әмма шәһәр мэры кайбер идарә итү компанияләре эшчәнлегеннән канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? Яңадан кызыл зонага 5-нче шәһәр хастаханәсендә яңа коронавирус инфекциясе билгеләре булган пациентларны кабул итү өчен 70 өстәмә койка җәйдерелде. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, медучреждениегә вакытлыча ковид госпитале статусын 2 тапкыр кайтарганнар иде. 5-нче сонлы шәһәр хастаханәсенә беренче пациентларны 2 сәгатьтән соң китерә башладылар. Кабул итү аерым буйрык булганчыга кадәр көн сайын иртәнге сәгать 5-кә кадәр башкарылачак. Авыруларны ашыгыч ярдәм машиналарында китерәчәкләр. В настоящее время в городе продолжает функционировать один провизорный госпиталь, это инфекционная больница, куда осуществляется первичное обращение. Отмечается определенный рост количества обращений пациентов с признаками ОРВИ. С сегодняшнего дня дополнительно организуются провизорные койки на базе 5-й городской больницы. 5-нче шәһәр хастаханәсе эшен күп профильле медицина учреждениесе буларак дәвам итәчәк. Йогышлы авыруларга шик булмаган планлы һәм ашыгыч пациентлар һәм ОРВИ һәм ковид билгеләре булмаган авырулар аерым кабул ителәчәк. Роспотребнадзор хезмәткәрләре ковидка каршы чаралар үтәлешен тикшерүне дәвам итә. Сәүдә, җәмәгать туклануы, медицина оешмалары, промышленность предприятиеләре һәм мәгариф учреждениеләре тикшерелә. Узган атнада белгечләр 17 предприятиедә булган. 4 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә һәм 2 промышленность предприятиесендә хукук бузулар ачыкланган. Гамәлдәге законнар нигезендә вазифаи һәм юридик затларга карата чаралар күрелгән. Промпредприятие это ООО «Железнодорожник» и ООО «Агросила-сервис». Что у них там? На этих предприятиях не проводится в полном объеме дезинфекция оборудования, инвентаря, дезинфекции во всех рабочих помещениях. Отсутствует оборудование по обеззараживанию воздуха. В детских дошкольных учреждениях на Игоря Барвича, но в основном у кого антисептики отсутствуют в туалете для персонала, где-то не обеспечено условия для гигиенической обработки рук с применением кожных антисептиков. Аппарат киңәшмәсендә шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев белгечләргә мәктәпкәчә учреждениеләргә аерым игътибар бирүне йөкләде. Шәһәр башлыгы балалар бакчалары мөдирләре эшчәнлеген тәнкыйтьләде. Ул профилактика эшчәнлегенә акчалар бүленүен, шуңа күрә дә бернинди дә сылтаулар булмаска тиешлеген ачыклады. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 777 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә 3 кеше чирне читтә йоктырып кайткан. Калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә электерелгән. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 134 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 1 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 49642 очрагы билгеле. Аларның 39348-и терелгән, 220-се узган тәүлектә. Шоллы урамнарын кардан арындыру темасы һаман да актуаль. Шәһәр мэры кайбер идарә итү компанияләр эшчәнлегеннән канәгать түгел. Урам, сукмакларны вакытында чистарта алмаучыларга ул тагын да тырышыбрак эшләргә боерды. Урамнарны кардан арындыру темасы хәзер һәр даим эшлекле киңәшмәдә күтәрелә. Гыйнвар аенда гына да 225 мең куб метрдан артык күләмдә кар чыгарылды. Алдагы айлар белән чагыштырганда бу 2 тапкырга күбрәк. Работает более 100 единиц снегоуборочной техники, 90 рабочих. За январь выполнено 17 тысяч рейсов, вывезено более 225 тысяч кубометров снега. Яршаллы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илья Зуев әйтүенчә, идарә итү компанияләре булдыра алганча тырышалар, әмма шәһәр мэрын мондый җавап канәгатьләндерми. Ул иң яхшыларын һәм начар эшләүчеләрне атарга кушты. Иң алдынгылардан Вилю идарә итү компаниясе, Яшьлек фонд һәм Жилкомсервис оешмаларына исә ныклап тырышырга кирәк. Карларны чистарталар, алар җитшәлгән хәтле, по-моему. Быел кар инде булай да күп булды. Күп булгач, может, аның техникалар да җитеп җитмәдер, кешеләр дә җитеп җитмәдер. Шундыкта да ни бардыр. Булай
тырышалар бугай. Явым төшемнәр ул идарә итү компанияләре өчен үзе бер имтихан төсле. Әгәр дә кардан арындыру бурычын үти алмый икән, димәк идарә итү компаниясен алыштыру турында уйларга урын бар ди Наил Мәхдиев. Ну, не хватает работников, я где-то прочитал. Ну и что из этого трагедии делает? Много где не хватает на производстве работников. Но надо искать. Надо на этот период повысить зарплату дворникам. Руководитель управляющей компании на то и поставлен, чтобы управлять, а не царствовать там. Юлларны кар өемнәреннән тиешенчә чистарта алмаучы идарә итү компанияләре прокуратура хезмәткәрләрендә дә кызыксыну уятты. В отношении должностных лиц двух управляющих компаний было возбуждено 2 дела об административном правонарушении по части 2 статьи 14.1.3 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. И материалы были направлены в мировой суд. Явым төшемнәр бу атнада да көтелә. Мэр кар чистарту һәм төяп ташу буенча өстәмә техника ялларга боерды. Предприятие һәм сәүдә объектларына исә чистарткан карны муниципаль җиргә түгү катгый тыела. Аның өчен штрафлар каралган. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Кафе һәм рестораннар карантинда булган вакытта үзеңне деликатеслар белән сыйлау шактый катлаулы. Ярты көн вакыт ризык сатып алуга, тагын ярты көн әзерләүгә китә. Чаллыда яшәүчеләрнең исә моңа бары тик ярты сәгать вакытлары сарыф ителәчәк. Кибеткә барыр һәм өйгә кайтырга. Һәм инде деликатеслар өстәлдә. Камчатка краеның шул ук балыгы янәдән чаллыларны һәм шәһәр кунакларын сөендерә. Ассортимент хороший. Вот сейчас вот видите, красота какая. Киштәләр тәмле сусыл, чавы, чепал, тузубат, каук балык, кирке балыгы, тунец, умуль һәм башка төр балыклар белән тулган ерак көнчыгышның барлык балыклары бер урында тәкъдим ителә. Наши вкусняшечки Камчатки. Это дикая рыбка, не искусственно выращена, выросла в естественных условиях. Поэтому наша рыбка не только вкусная, но и полезная, богата разными микроэлементами, витаминками, ну, естественно, омега-3. Камчатка ярларының шулук балыгы деликатесларны бәйли белүчеләр һәм тәмле нәзикәтле ризык яратучылар өчен барлык продукция табигый ислау юлы белән әзерләнгән балыкларның зур ассортименты белән бергә киштәләрдә эре бөртекле уылдыкның беренче төре тәкъдим ителә. Ну, бутерброды делают, кушать. Вкусно очень. Очень вкусно, вся рыба вкусная, особенно икра. Үзеңне һәм якыннарыңны матур һәм тәмле, файдалы диңгез ризыклары белән экспокамы күргәзмәләр үзәгендә 10-19 сәгатькә кадәр 6 февральгә кадәр сөендергә мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбызды. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Игорь Маменко. 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой. Требуется рабочий на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.